Татарстан прокуратурасы шекер кымы жетештирүүчүлөр һәм сатуучулар алдына кодгый бурыч койды. Бу һәм зәй заводлар жетекчиләренә күзәтчилек ведомствосыннан кисәтү хатлары җибәрелде. Шул ук вакытта полиция хезмәткәрләре Казанда бер алып сатарны тоткарлаган. Так, один мешок, да, правильно? Да, один мешок, 5-150. Хәзерге шартларның криминаль кадры. Шит ил машинасы багажнигында корал, валюта, наркотик түгел, татлы товар. 50 килограммлы шекер капчыгы. На вечер у меня остался 3 мешка до завтрашнего утра. Утром я еду на склад. Бер ир шекерне базар бәясеннән кыйммәтрәккә сатырга уйлаган. Полиция хезмәткәрләре контроль сату ясаган. Во время мониторинга социальных сетей и сетей интернет социаль челтәрләрне күзәткәндә ихтыяҗ зур булган товар бәясен арттырып сату тәкъдиме турында белдерү ачыкланды. Минем коллегам да тәмле ашамлыкны кыйммәт бәядән тәкъдим итүчеләрне ачыклау өчен интернеттагы белдерүне укып шалтыратты. Сколько мешок выйдет, получается? 4500 выходит. Привожу такого множества. Тоже здесь сейчас вольтки не разбежишься. Нельзя же вот кого-то вот продавать. Многие боятся. Я в том числе. Да. Социаль челтәрләрдә тәкъдимнәр күп. Полиция хезмәткәрләре спекулянтларны тоткарлый башлады. Хәзер җитештерүчеләр һәм тәэмин итүчеләрдә контрольдә. Шекер кымына котлык һәм бәяләрнең нигезсез артуына юл куймау максатыннан прокуратура 2 завод җитәкчелегенә, шулай ук дистрибьюторларга законны бозуга юл куймау турында кисәтүләр игълан итте. Җыелган материаллар монополия каршы хезмәткә җибәрелде. Эшчәнлекнең законсыз булуы ачыкланса, кагыйдә бозучылар җавап тотачак. Фарис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.